Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Бүген бездә кунакта табиб, акушер-гинеколог Әлфия Гарипова. Ассаламу алейкум, Әлфия. Ва алейкум ассалам. Әйдәгез сөйләп китегез әле иң беренче кайсы яклардан сез биографиягыз белән таныштырыгыз. Бу безгә дә тамашачыларыбызга да бик кызык. Мин тумышым белән Тукай районы Иштирәк авылыннан, ул Чаллы ягына Тукай районы. 9 класска кадәр мин әтием янында шунда авыл мәктәбендә укып үстем. Аннан соң инде минем киләчәк профессиям, һөнәрем шушы медицинага бәйле буласын белгәч, әти белән әни мине Нижекамскига 27 мәктәпкә бирделәр. Кайда менә именно химия белән биологиягә күп иттереп басым ясала торган инде. Оның берне мин шунда укып бетердем дә, аннан соң Ижау мед академиясына, Удмуртия республикасына укырга киттем. 6 елны мин шунда укыдым, бетердем мин лечебное делоны. Һәм инде мин менә шушы үз профессиямны сайлагач, ягъни акушер-гинекологны инде мин интернатурага Казанга кирдем. Минем кичкенәдән хыялым бар иде, именно укуны Ижауда бетергә. Медакадемияда интернатураны Казанга кирергә. И күрәсең, Аллаһтан амилгән вакытына туры килде. Нәкъ шулай булды мин теләгәнчә. Һәм мин Казан дәүләт медакадемиясендә интернатураны бетердем, Мальцево кафедрасында. Һәм укып бетерү белән, Аллаһка шөкер, роддомга эшкә урнаштым инде. Минем эшем 4-нче роддомда, Гагарина 54 адресы буенча. Син мөгъҗизаларга ышанасыңмы, Әлфия? Әлбәттә. Калса синең эшең үзе мөгъҗизалар белән бәйле, шулай бит? Гомумән тормыш мөгъҗиза белән бәйле. Ә минем эшем инде ул чыннан да менә әни кешедә яңа кеше туа, яңа кеше үсә, туа, 9 ай буе карында күтәреп йөри. Һәм инде шуны дөньяга китерү ул үзе Аллаһ Тәгаланың яратылган бер мөгъҗизасы дип уйлыйм мин аны. Ул аны менә әни булган кеше аңлый нәрсә ул баланы карында күтәреп биреп табу, дөньяга китерү. Кемнәр менә безнең эштәгеләр бөтенесе дә шуның белән инана, ышана һәм инде әлбәттә дөнья мөгъҗизасыз бармый. Ни өчен табиб? Менә әйтеп үттең инде, мәктәптә укыган елларда табиб булырга карар кылгач, Түбән Камага күчеп киттем дип. Ничек итеп карар кылдың? Ни өчен табиб? Мин үстем авылда үскәч, авылда инде мал-туарлар күп була инде әлбәттә инде. Гел мал-туарлар арасында үсеп, аларның да авырый торган чаклары була. Алар белән бергә шөгыльләнеп, әти инде безнең бөтенесен күрсәтә, өйрәтә иде инде. Аннан соң инде гел менә биология белән булган темаларны ярата идем, күп укырга ярата медицина турында китапларны инде. Һәм минем тормышымда үземнең шундый вакыйга булды. Простой аппендициттан гына минем простой аппендицит шартлап, мине Аюпов Рашид Хабибович дигән врач теге дөньядан тартып алды. Миңа ул вакытта 5 яшь иде. Әти-әниләргә әйттеләр, әзер булыгыз дип, кызыгыз исән калмаска мөмкин дип инде. Шул вакытта мин аңлыйм, әти белән нәрсә кичергәнен, ничек аларның борчылганын бөтенесен дә күз алдыма китерәм. Һәм инде мин аңа менә шул хәтле рәхмәтлемен, мине бу дөньяга кирдән кайтарганына. И без менә хәзерге вакытта да очрашкан саен без бер-беребезне беләбез. Ул хәзер инде белә мин үземнең табиб булып эшләгәнне. Ул инде гел кочаклап, нитеп инде уже без менә шул хәтле якынлаштык. Һәм миңа рәхмәттән башка, менә чиксез рәхмәттән башка сүзләрем юк. Димәк, табиб булып китүеңдә нәкъ менә шушы хирург абзыйның бик миңа шундый тәэсире бар дип мин аны уйлыйм. Ә ни өчен акушер-гинеколог? Ул ансы аерым бер. Ничек хирург түгел Менә хирургия, мин хирургия, травматология, акушерство минем яраткан темаларның берселәре. Мин алардан һәр вакытта да докладлар яза идем инде. Мин бүтән операцияларга мине алалар иде, тоже ассистентлар. Мин үзем шундый теге кем беренче, мин теге кинодагы сыман кем мин шайтырып инде. Һәм менә буш вакытында мин төнге сменага бара идем хирургия һәм травматологиягә. Ул вакыттар безнең акушерство керми. Но меня белән кызыксына иде инде. Безгә студентларга ул вакытта ярамый иде роддомда дежурить итәргә. Но хирургиягә безне рөхсәт итәләр иде инде. Эшләр эшләптергәч, чаба идем я РКБга, я башка больницаларга инде Ижауда. Һәм шунда операцияларда катнаша идем. И бер тапкыр заведующий миннән сорады: "Ни син точно менә төгәлме хирургия китәсең киләме?" дип. Мин әй дидем. Ул әйтә:
Әлфия, синең бит әле ана буласың бар диде, авырда килеш рейсың бар диде. Син әзерме 8 сәгать буе операцион йортларында аш килеш басып торырга дип инде. Мәйтәм әзер дим, уйлай бәтләпти. Неужели менә хирургиядан башка син бүтән бер өлкәндә күрмисең дим. Ярар инде терапияны без ансына кагылмыйбыз диде. Ну бит инде бар башкасы, мәйтәм бар диде. Ну кайсы син ашы диде. Мәйтәм акушерство диде. Ну ни өчен аңа кирип китә алмыйсың диде. Мәйтәм безнең мәктәптә әле йөргән юктым. Ниләргә практикаларга диде. Бәлки уйларсың диде ул миңа шул вакытта. Һәм инде безнең беренче практика булу белән мин инде аңладым, что на самом деле акушерство мин китәчәкмен икән. Әйе. Ул вакытта уже вот бер нинди дә юк иде. Кстати, сомнений, шик бер нинди юк иде, что мин акушерство китәчәкмен дип инде. И шуңа күрә инде мин менә ул хирургка да тоже гомумән минем нинди дә булса ниләр алуымда уй фикерләремне хирурглар төзәтеп җибәрәләр. Дөрес юл күрсәтеп җибәрәләр. Хирурглар күрсәтеп җибәрәләр иде. Шуңа күрә инде шулай итеп акушерствога кирип киттем мин. Беренче тапкыр бала таптырган мизгелеңне хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим. Нинди хисләр кичердең Ул син? интернатурада иде ул. Казанда, Красный Крестта үттем интернатураны. Дежурство вакытында көндез инде без бергә йөрибез врачлар белән. Дежурство вакытында инде безгә рөхсәт итәләр иде. Врачлар яныбызга басып торалар. Без инде принимать итәдек инде роддомны. Алгач башта бөтен кулдан шундый бөтен тәннән ниндидер йөгерек йөгерде. Теге калтырану, куркудан түгел, ә шатлыктан. Сөенечтән менә кемгәдер булышканым өчен. Ул баланың кычкыра башлаганнан, әнисенең ничек кочаклаганнан, менә ничек җылый-җылый балам дип әйтүеннән, менә аннан да ул хисләрне әйтеп бетергесез. Менә табиб буларак ничек син аның үзен кичергәнне. Аны әйтәм бит, әни булган кеше аңлый бөтенесеннән нәрсә ул менә бала тудыру, бала табу икәнен. Табиб булу синең өчен нәрсәне аңлата? Ответственностьлыкны аңлата. Догасыз башланган эш, Уңышсыз. яңа туган баланы күргәч, Әлхәмдүлилләх дим. Сөенеп, алар өчен шатланып инде белгәннәрне укып, әнкәләренә тапшырасың. Хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген бездә кунакта акушер-гинеколог Әлфия Гарипова. Сезне бик җаваплы табиб диләр, таләпчән табиб диләр. Бу чыннан да шулаймы? Бу чыннан да шулай. Әйе, кайбер чакта мин усалда булам хатын-кызлар белән. Усаллык теге әшәкелек дигән сүз түгел ул. Ә менә кайберләүлегә кирәк менә аларга әйтеп җибәрергә, күрсәтеп җибәрергә, кемгәдер кирәк, мәсәлән, башыннан насыйпап торырга, ә кемгәдер менә ответственный вакытта каты итеп әйтү, менә чтобы алар үзләрен кулга алдылар. Була менә шундый вакытта син бит инде бүтенесен баланың йөрәк тибешен тикшерәсең, әнисенең карап торасың инде. И менә була шундый, ул 1-2 секунд кына, анда күп кирәк түгел. Менә шул вакытта әгәр дә хатын-кыз дөрес эшләмәсә, баланың алдагы тормышы менә шу 1-2 секундтан торган может инде. Менә безнең булды шундый случай, бездә тапты 5-тә 500-не, икенче бала иде ул. Ул татар эстрадасының җырчының хатыны иде. Менә ул вакытта мин хәтерлим, хәзерге вакыттагы сыман ул. Мин шул вакытта әйттем, Зөһрә, ул бит синең балаң дип. Ул шул вакытта үзен кулга алып, Аллага шөкер исән сау. Менә хәзер алар үсеп киләләр. Инде менә шулай чакта шундый каты итеп әйтү вакытлар кирәк була, ансыз булмый. Но әгәр дә инде әшәкелек белән әйтәм дисәң, алай итеп беркем дә җиңә алмыйсың син. Аңлатырга кирәк кешегә. Дөресен менә ничек була икән, менә булай эшләсәң, булай була икән, бөтенесен аңлатып бирсәң, алар аңлыйлар. Ләкин аның вакытында аңлатырга кирәк. Менә хәзер күп бит инде, күп школада для беременных дип әйтәләр инде. Курслар әзерләүлек ниләр инде.
Менә минем шундый киңәш йөрсеннәр күбрәк анда, әзер булсыннар иде. Чөнки алар киләләр, алар менә кинода күрсәтәләр, әйе, эше авырта башлады, роддомга килде, все табалар. Ә бит чынлыкта алай түгел. Алай бик редко була. Буланы хәлләр, но ул бик редко була. Ә чынлыкта сутка буе табалар, кайберләр 2 сәгать буенда кемгә ничек Аллаһ Тәгалә биргән инде. Һәм инде ул бит инде тугакларны түзергә кирәк. Дөрес итеп үткәреп җибәрергә кирәк. Әйе. Менә ничек инде очракта ничек итеп суларга, ничек итеп менә үз-үзен тотырга, ул бит инде тоже аны хатын-кыз алдан әзер булырга тиеш. Кемнеңдер әнисе әйтә, кызым түз авыр булачак дип. Ул бит авырны алар аңламыйлар, ул ничек авыр чынлыкта икәнен. Килгәч алар аңлый башлыйлар. Бар кемнәр килү белән әйтәләр, мине сразу ярып алыгыз дип. Ул бит ярып алу, ул бит выход түгел. Да безгә мәсәлән ярты сәгатьлек эш ул. Ярып алдың, хатын-кыз тыныч кычкырмый, бакырмый, минем ишем авырта дип, мин берәрсә шәтегез дип, бала белән барда яхшы, исән-сау Аллага шөкер. И безнең эшебез беткән, эшебез килеп тора. Ә бит табигать андай берне яратмый. Табигать ярата менә үзе ничек барганын. Табигый юл белән барганны, әйе. Шуңа күрә, менә әгәр дә инде хатын-кызлар әзер булып килсәләр, алар аны тоже авыр үткәрә. Но алар аны дөрес итеп үткәрәләр. Андый әзер булып килгән хатыннарның күпчелек үзләре табалар. Әйе, була кайбер чакта ярып аласың, ягъни кесарев сечение дип атала инде ул, ләкин анда аның өчен менә показаниялар була. Бер кемне дә просто нилайтыр кулына тотып, урамнан алып киреп, берсенә алып ярып алмыйсың инде. Бөтенесенә әзер булырга кирәк. Йөрсеннәр иде. Хәзер бит инде интернет заманасы, гаджет заманасы, ул бит инде таралган бөтенесенә дә, бөтенесенә укыйлар кирәкле информация, YouTube'та видеолар бар, карыйлар нитеп инде. Ну, хәзер безнең халык нигәдер андый нәрсәгә бик нийтми. Әйе, алар утыралар, мәсәлән, үзләренә кирәк башка әйберләр нитергә, ну, түгел не. Ялкаулык көчле. Ялкаулык көчле, әйе. Лучше алар берәр кыска ролик карыйлар, берәр инде, берәр нәрсәне укып алалар инде, ну, әзерләмиләр. Ул бит инде авырлык 9 ай буе килә. Алар киләләр, как будто алар менә кичә белделәр үзләренең авыр икәннәрен, авырлы икәннәрен дөресрәге. И бүген табырга килгәннәр. Ә бит алар 9 ай буе әзер булырга тиешләр. Әзерләнергә. Безнең хәзер менә безнең роддомны алганда, безнең 6 аерым родзал бар. Индивидуаль родзаллар дип атала инде. Һәм шунда әгәр дә хатын-кыз теле икән, аның өйдәгеләре әзер икән, мәсәлән, ул ире белән табасы килә, әнисе белән, апасы белән, даулы дип атала инде, даулы белән дә табырга була. Ну, якын дусты белән. Даулы ул менә ул шундый аларның акушеркалар, кемнеңдер аларның образованиесе акушерка инде. Алар хатын-кыз белән бөтен беременность буе аларны консультировать итәләр инде, и роддомга килгәч инде алар бергә табалар. Ягъни ул синең дустың түгел, туганың түгел, ни сиңа килеп булыша инде, дөрес итеп суларга, ваннада ятканда синең белән бергә тоже массажлар ясап, нитеп инде шулай итеп табалар инде. Әгәр дә инде синең өйдәгеләрең, якыннарың риза синең белән килергә, пожалуйста, әйтәбез. Сез уңай карыйсыз. Әлбәттә, уңай белән бергә бәби табырга килүчеләргә дә сез уңай фикердәме? Әгәр дә ир кеше үзе әзер икән. Әгәр дә ир кеше әзер, ул белә, что анда синең ярдәмең кирәк. Түгел для галочки өчен мин хатын белән барып кайттым, бала табырга дип инде. Дөрес иттереп менә аңа тоже менә күченгәндә бер урыннан икенче урынга, тулгаклар вакытында дөрес иттереп массаж ясарга ниткәндә, опять-таки шул ванда ятканда тоже булышса, нитсә, алай мин уңай карыйм инде. Анда берсе дә теге ул бит инде менә бала тапканда теге бәлки бу грубый булып әйтеп яңгырар, әйе, аяк арасында түгел, бу бит наоборот баш ягында, дөрес иттереп суларга, нитергә кушып, менә тыңларга, безне ишетергә, кайбер чакта ишетү, именно врач табибны һәм акушерканы, ул бик редкий була случай. Алар сине ишетмиләр. Алар бөтен нәрсәне үзенчә, әйе, аларны авырту шул хәтле биләп ала, алар менә тизрәк менә котылырга дигән уй. Ул бит инде шампан пробкасы түгел, тизрәк котылырга. Анда тыңларга кирәк. И шул вакытта, әгәр дә ирләр әзер булып киләләр икән, булышырга ярдәм итәргә, аларның булышларының зур. Да, була кайбер ирләр. Без ничә сәгатьтән табабыз. Минем ашты килә башлады. Минем җокка килә. Мин кайтып китсәм буламы дип инде. Ул
үзенең шул 90 сорау белән безгә килә 90 тапкыр. Хатынын инде хатыны уже ачу чыга башлый. То есть хатыны уйлый башлый, ни китсә генә ярар. кайтып китсә, мине борчымаса, мин иркенләп табарым дип инде. Андый вакыт, алар редко була. Хәзер инде ирләр күбрәк әзер булып киләләр. Курслар үсә, ул вообще идеально була. Идеально дигән әйбер була инде. Әгәр дә инде курслар үтмичә килсә, ну хотя бы менә аңларга. Аннан соң хәзер бит менә роддомнарда бушлай табырга мөмкин, түләүле табырга мөмкин. Шулай бит? Моның аермасы ниде? Айырмасы шунда, менә мәсәлән, синең белән авырлы хатын-кыз заключает договор дип әйттек инде. Ул определенную сумму түли, который без Анда бар бит инде акушер белән мөмкин. Акушер белән аерым бер сумма и врач белән аерым бер сумма. Әгәр дә теләүчеләр бар, акушер белән дә, врач белән дә, алайда теләүчеләр бар, ансы тоже аерым бер сумма, аны бөтенесе кассада. Ул инде безнең белән решать ителгән сумма түгел, инде больница белән решать ителгән сумма, шул сумманы түлиләр. Һәм инде бу авырлы хатын-кыз таба башлагач, кем белән ул договор заключать иткән, шул врач килә, аның родуларына инде. Аның сменасы булмаса да, булмаса, туган көнме, яңа елмы, бәйрәмме, ил берәр шәһәр читендәме, ансы барбер түгел, таба башлый, килә инде. Һәм бөтен таба башлаганнан таба бетергәнчә кадәр инде ул врач шушы хатын белән була. Һәм аннан соң тагын 30 көн буе инде бөтен сораулар булса нитсә, ул инде консультироваться итә ала. То есть шушы бөтен договор шушы суммага кергән инде. И шушы оказание услуг дип атала инде, әгәр дә инде. Но Аллаһка шөкер шуны әйтәсем килә, безнең менә роддомда, безнең менә бөтен табиблар да бу бушка таба инде, менә байтыр дигән андый нәрсә юк бездә. Мөнәсәбәт шундый. Мөнәсәбәт шундый ук яхшы, чөнки безнең өчен иң мөһиме әни һәм бала. Алар белән бар да яхшы булды, бала да исән-сау гына туды. Безнең Аллаһка шөкер менә заведующий да Бачкарева Наталья Михайловна безнең заведующий, ул инде безне һәр вакытта да сорауларыгыз булса шалтыратыгыз ди, потому что ул род на самом деле непредсказуемый процесс. Төрле хәл булырга может инде. Иртәме, төнме без аңа һәр вакытта шалтырата алабыз инде. Любой врачка бер шайтырып төнне шалтыратып, киңәшләшә алабыз инде. Независимо от того, син 5 ел эшлисеңме, 10 ел эшлисеңме, 25 ел эшлисеңме, безнең һәрберебезнең сораулар барлыкка килергә мөмкин. И без инде үзебез башка врачлар белән киңәшләшеп, шайтырып бер уртак фикергә килә алабыз инде. Һәм инде безнең шай һәр вакытта даими рәвештә үткәрелә укулар. Үзебезнең роддом эчендә безнең укулар булырга мөмкин инде, за пределы роддома дип әйтик инде. Шайтырып, ул бит инде 5 ел, 6 ел укып интернатура укыдың да, диплом алдың да, все эшли ул алай гына түгел. Һәр ел сайын даими рәвештә без укып торабыз. Укып, яңартып, аңлатып, белмәгән әйберләрне белеп дигәннән инде, менә әле генә күптән түгел без булдык симуляционный центр дип атала инде ул Бинздрав белән ясалган КГМУ биналарында центр, кайда без менә муляжлар теге каты пробка не түгел, именно вот на самом деле силиконовый, шын барлыкка якынрак китергән муляжларда төрле ситуационный мәсьәләләрне шишеп, шуларны нитеп карап, үз кулларыбыз белән эшләп карап, менә укып кайттык без. Бер ай була менә как раз ул укыган нигә инде. Шуңа күрә инде ул менә гел укып тору, яңарту медицина өчен кирәк әйбер. Ансыз булмый. Нинди ситуациялар инде ягъни мәсәлән? Ну менә була шундый ситуациялар, плечики застряли, дистоция плечиков дип атала инде, ул борылып үтә алмый, әгәр дә бала дөресрәк килмәсә инде, ул инде хатын-кызның конституциясенә тора, баладан да тора инде, ул теге тулгаклардан да тора инде, хатын-кызның ничек кешәнүеннән дә тора. Аннан соң инде була шундый ситуациялар, мәсәлән инде башын дөрес куймаган, бурмаган очракта ничек анда теге мәсәлән кирип бит алмый башы, менә уже вроде чыгып та җитәргә тиеш, үзе тазовыйга кирип та бетмәгән. Андый нидә киви дигән нәрсәләр була инде. Ну бик теге нигә андый нәрсәне Аллаһка шөкер без бик кулланмыйбыз. Ну менә тем не менее без аны белергә тиешбез. Без аны онытырга тиеш түгел, что бар шундый методлар икәнен. Әлфия, хезмәтегез бик җаваплы, бик авыр. Шушы хезмәтегездә сезгә Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен, уңышлар бирсен, андый көтелмәгән куркыныч ситуацияларга эләгергә насыйп итмәсен. Әниләр дә исән сау булсыннар, бәбиләр дә исән сау сәламәт булып тусыннар. Сез дә сау сәламәт булып исән сау гына эшләгез. Бүген даими сәхифәбездә мөгъҗизалар турында сөйләшәбез.
Muğjizalар. Muğjizalар табигый нәрсәләрдән аерылып торган вакыйгалар. Мөселманнар muğjizаларның мөмкинлегенә ышана. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләр күрсәткән muğjizаларны аларга хак сүз сөйләүләрен раслату өчен бүләк иткән. Бу muğjizаларның үзенчәлеге бар. Пәйгамбәрләр күрсәткәннәрне аларның дошманнары кабатлый алмаган. Димәк, бу muğjizаларга каршы куярлык дәлилләре дә булмаган. Бу дөньяда бар нәрсә белән дә бары Аллаһ Тәгалә генә идара итә ала. Аллаһ Тәгалә теләсә, әйберләрнең без ияләшкән мөнәсәбәтләрен, тәртибен үзгәртә ала. Без дөньяны күзәтәбез, өйрәнәбез. Безгә кояшның бары көн чыгыштан чыгуы, утның яндыруы, кешенең судан яки һавадан түгел, ә җирдән атлап йөрүе һәм башка гамәлләр гаҗәп түгел. Киресенчә, бик табигый тоела. Без буларның барысына да ияләнгән. Аллаһ Тәгалә кешене судан йөри торган, кояшны көнбатыштан чыга торган, аз гына күләмдәге ризыкны да йөзләгән кешегә җитәрлек итеп ярата ала. Мөселман Аллаһ Тәгаләгә һәм аның бу дөньяда бердән-бер яратучы булуына ихластан ышанса, muğjizалар килеп чыгуы да аңа көн кебек ачык, аңлаешлы булачак. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябездә кунакта бик кызыклы кунак, акушер-гинеколог Әлфия Гарипова. Әлфия, балалар тугач иң беренче күңелемә әлхәмдүлилләһ дигән сүз килә дидегез. Шөкер кылып яшәү кеше өчен мөһимме? Әлбәттә. Ансыз миңа калса, кем менә имансыз, аларга миңа калса кыеннар. Бирә ышанырга, ул бит инде Аллаһ Тәгаләгә ышану, ул үзеннән үзе уже менә Аллаһка шөкер мөселман булып тудым дип яшим. Аллаһка шөкер. Чөнки сыннан да Аллаһ Тәгаләсез мин үземне күз алдыма китермим. Менә миңа кемдер әйткәне булды. Ул балаларны син тудырмыйсың, Аллаһ Тәгалә тудырады. Һәм шуннан соң мин бу сорауга бик ниттем, теге уйланып йөри башладым инде. Миңа ул ничектер йөрәгемә үтеп керде. Андый сүзләр инде. Мин үземнең мәдрәсәгә риторан ападан сорадым. Менә мин әйтәм шулай дип әйттеләр дип инде. Миңа шул вакытта апа әйтте. Әлфия, аны Аллаһ Тәгалә тудыра диде. Ул синең ярдәмең белән тудыра диде. Шуннан соң минем ничектер күңелем уже эрәдәзрәк йомшарды, уже ул ситуация мине отпустила. Әлбәттә, сез ярдәм итеп тормасагыз, сез безгә үзебезне кулга алырга ярдәм итмәсәгез, тиешле вакытта, тиешле сүз белән, тиешле эш күрсәтмәсәгез, һичшиксез төрле... Бар, әлбәттә, өйдә табучылар, бар андылар да. Ләкин аннан соң алар бик күп осложнение белән, я кровотечение белән, алар менә ирләр кулларын белән берәр нәрсә шәттегезеп китергән чакларда була. Хатын-кыз каны менә гемоглобины 40-ка төшеп бетә. Бар, аннары Аллам сакласын инде, аның теге балалары үлгән вакытларда була, Аллам сакласын. Ул бит раз-на-раз не приходится. Елга бер таякта ата диләр. Менә шуның төшле, шуңа күрә инде менә агрессия, роддомнарда агрессия дигән сүзне алар күп модага кирип китте, ул менә күп яшьләрнең авызында андый сүз йөри, ләкин ул алай түгел. Өйдә табу нык куркыныч ул. Ничек кенә булмасын, ничек кенә анда синең ничә кешең анда өйдә табып әйбәт барып чыкмады, ул кешеләр син түгел уже. Синең алай дигән сүз беркем дә сиңа гарантия бирмәй. Что синең барда яхшы булачак, аларны кысыман дип. Алар үзләре таба дигән сүз, өйдә таба дигән сүз инде алар өйгә акушер чакырталармы? Кемдер чакырта, кемдер чакыртмый, ирләре белән, ниләре белән ванда, кемдер болай итеп инде анда бит инде каны да башлый. Менә даже без врачлар карап торып менә таптырабыз, нитәбез инде хатын-кыз белән бар да яхшы. И бер мәнне ул просто вот матка расслабляется и каны башлый. Ул кешенең организмыннан тора. И без әлбәттә шул вакытта мерлар предпринимать итә башлый, чтобы хатын-кыз канын күп югалтмады. Ул бит тоже бик зур хатын-кыз өчен зур нагрузка, әгәр дә шундый зыян китер әлбәттә. Шуңа күрә инде өйдә табуларны мин не то что роддомда эшләгән врач буларак түгел, ә менә алай эшләргә тиеш түгел.
Кемдер әйтә, менә элек беркемдә карамаган, басуда тапканы, элек хәзерге вакыт түгел. Организмда Организм хәзер бүтән. Хәзер элек кеше нык булган. Эшләгән соңгы нигә кадәр хәзер күп кешеләрнең менә угроза дип әйтәләр инде. Чөнки хәзерге организмнар алар адаптированы түгел аның кадәр үк. Шуңа күрә менә ул бүтән өйдә табучыларны мин бик сөйеп бетерәм дип әйтә алмыйм. Ну, алай эшләнергә тиеш түгел. Ул бит син иң беренче очракта бала өчен җавап бирәсең. Сез шуның кадәр фанатик, үз эшегезнең фанатигы. Сез без нинди генә темага кирип китсәк тә, без барыбер бәбит алуга әйләнеп кайтабыз. Мин аның турында менә күп сөйләргә сөйли алам. Даже менә дуслар белән очрашсак та инде алар инде Әлфиядә сөйли башладылар. Туганнар белән Әлфиядә сөйләделәр, тоже нык яратам үз эшемне, Аллага шөкер. Аллаһ Таала шөкер, менә минем эш урыны булганга именно шушы акушерство, гинекология нык яратып эшлим. Минем икенче профессия бар, ультразвуковая диагностика. Мин аны тоже яратам. Мин укырга яратам, минем эшем белән нәрсә бәйләнгән, мероприятиеләргә барырга яратам. Хәзер инде гаджетлар вакыты булгач, вебинарлар интернеттан карарга яратам инде. Яратам аралашырга үзенең өлкәдәге кешеләр белән, кемнәр менә кайдадыр за граница булып кайткан. Әлеге вакытта мин за границей үземнең белемне арттырырга барган юк әле. Но мин ышанам. Киләчәктә, Алла бирсә, мин ул мине тоже сайлармын дип инде. Хыял бар, әлбәттә, өметсез шайтанга диләр бит инде. Шуңа күрә инде ничек тә булса бер җаен табып, менә шулай иттереп даими рәвештә, теге бер барып кайттым, аны теге ничә еллар буе сөйләшеп булмасын, менә даими рәвештә шуңа барырга, шуны добиться итәскә инде Алла бирсә. Менә безнең эштәгеләр кем Испанияга барып кайтты, менә шу бережный роды буенча концепцияны сайлап нитеп инде, кемдер аннары тагын кайдыр, һәр илне сайлап барып кайтучылар бар. Аны больница җибәрәме, аны республика җибәрәме, әллә үз акчаңа барырга тиеш? Үз акчаңа барасың инде, әйе, теге теләң нихәтлек зур булган сайын инде, шуңа күрә шуны сайлыйсың, кайсы отрасль сиңа кирәк һәм кайсы мероприятие. Ул бит инде безнең мероприятиеләр һәрбер илдә айрым тема, мәсәлән, бер илдә айрым тема, Англиядә икенче тема дигәндә инде кайсысы сиңа якынрак, кайсысы сиңа кирәгрәк, яки син кайсысын аңлап бетермим дип уйлыйсың икән, менә шунысына барырга инде лучше. Чем просто теге галочка, мин мәсәлән үзем галочка өчен әйберне яратмыйм. Менә безне үстергәндә дә әни гел әйтә безгә. Эшләүгез минем өчен булса, өйрәнүгез үзегез өчен булсын дип. Безгә әни нәкъ шушы фразаны әйтә. Безнең менә безнең әти белән әни, әни йомшаграктыр безнең, әти безнең все-таки безне менә бай торып тотты. Безгә әтинең бер карашы гына җитә иде, аңларга, что без я кыекка киттек, я дөрес эшләмәдек дип инде. И әти менә бай торып менә чакыра иде, без аңлыйдык, безнең эшебез рәткә эшләнеп бетмәгән. Без эшне рәткә эшләп бетергәч кенә уйнарга чыгып китә идек. Пока эшне бетермичә, и хәзер шуңа күрә шушы миңа калса, шул канга сиңгәндер. Әгәр дә мин нәрсәндер аңламыйм икән, нәрсәндер эшләп бетерә алмыйм икән, мин менә аңлаганчы эшләп бетергәнче тырышам. Менә мин хәтерлим, мин биологиядан аңламаганда мин җылый башлый идем. Менә мин аңлам, мин укытучыга килә идем. Флора Бариевна укытучы безнең биология укытучысы. Менә мин аңламыйм дип җылый башлыйм. Әйтә, нигә җылыйсың? Әйтәм, ни өчен кемдер аңладым, әйтә, мин аңламадым дип. Юл миңа аңлатып бирә иде. Мин тынычланаем, что мин ул теманы аңладым. И хәзер тоже шулай, әгәр дә аңламасам, заведующийдан сорыйм. Заведующий әйтә, укы менә моны ди. Ярар, укыйм, сөйлим, аңладыңмы ди? Аңладым ди. Менә шулай итеп әйтәм, күпме укып тормасаң да, барыбер кайдадыр бер тема синең может аңлашылып бетмәскә. И безнең бит инде хәзер протокол дигән әйберләр белән эшлибез без. Теге үз ниң белән түгел, үз белдең белән. Менә определенный тема, мәсәлән, преждевременные роды, протокол расписан, шул протокол буенча эшлибез. Янда преждевременный разрыв плотных оболочек, там кесарево сечение, антибиотик профилактика, инде бөтенесе строго по протоколам. Бер нәрсәндә үз башыбыздан уйлап, ярар әле, бунсын бу ел эшлим дип, андай нәрсә юк бездә. Партограмма дигән әйберләр бар инде, ансы тоже график буенча, мәсәлән, без шуннан аңлыйбыз, хатын-кызның уже бала табу сузылдымы, сузылмадымы, я вакытында таптымы, бөтенесе безнең нителгән. Түгел просто теге для галочки дип андай нәрсә юк бездә. Һәм медицинада алай булырга тиеш тә түгелдер инде, шулай бит. Мин шулай уйлыйм. Ул
Алай әгәр дә кеше алай итеп карый икән, димәк ул хладнокровный димәсең, теге салкын карый үз эшенә. Әйе. Андай нәрсәне мин, күз алдыма китерә алмыйм инде. Bütün табиблар да сезнең кебек җаваплы, сезнең кебек ихлас булсын дигән теләктә без дәвам итәбез. Менә хатын-кызлар белән сез һәр даим аралашып торасыз. Шулай бит бәби көткән арада да, аннан соң бәби тапкан вакытында да әйтегез әле, хатын-кыз ул чыннан да шундый серле затмы? Әллә инде сез аны аңлап бетердегезме? Ну, хатын-кызның төрлесе була. Хатын-кызның кемдер син, мин үзем шундый кеше, теге общительный кеше нитеп тормыйм инде. Кирәк булса, сразу барып, аңлатып, сөйләшә башлыйм хатын-кызлар белән. Кемдер сразу сиңа кушылып китә, кемдер инде сиңа карап тора, менә шулай итеп. Бу нәрсә сөйлим икән, мине нәрсә кирәк микән дип инде. Менә андыйлар белән, конечно, кыенрак. Но соңыннан инде барыбер ничек тә булса, син аңа подход табасың, син инде соңыннан уртак тел табып, аның белән инде bir fikirge, bir направление алып эшләп чыгасың үз эшеңне инде. Ул яктан. Кискен хәлдә хатын-кызлар югалып каламы күбрәк, әллә ир-атлармы? Безнең профессиядә ир-атлар югалып кала. Мин әйтмим ир табиблар дип. Менә үз ничек әйтим инде, кайбер чакта приемный покойга ирләр йөгереп керәләр инде. Эшә урта нитеп дибендә менә нишләтергә дибендә. И арттан хатын-кыз шунда спокойно гына керә. Минем авырта башлады, анда менә шулай дибендә. Кайбер чакта инде наоборот, хатын-кызларны су китте дип шунда нитә, ирләр инде все хата дип нитә инде. Ирләр, мин ирләрне теге обижайтам дип әйтәсе килми инде, просто алар әгәр дә аңласалар, нәрсә ул? Ул просто теге кайбер ирләр бар, ул синең эшең бит, бала табу синең эшең дип әйтүчеләр дә бар. Алай итеп поступайталар тоже калдырып китә. Тегесе хатын-кыз шундый күзләр белән карап тора, өмет итә менә уңышлар сиңа, мин синнән хәбәр көтәм дигән теге әйберләрен калдыра да, даже әйберләрен алмаска может чыгып китә. Менә андый ирләр дә була. Төрле бөтенесен бер нигә салып булмый, һәрбер ситуациядә аерым ниләр була. Хатын-кызларның син кайсы сыйфатларына сокланасың? Түземлекләренә сокланам, сабырлыкларына сокланам. Аларның менә ул бит инде зур эш, ответственный эш. Баланы күтәреп 9 ай буе карында табу. Аннан соң син йокысыз төннәр калып тәрбиялисең, үстерәсең инде. Һәм шул вакытта да ул бит инде кеше уйлыгынадыр, ул декрет дигән сүз. Ул декретта. Декрет ялы. Декрет ялы дигән. Ул бит шунлыктан алай түгел. Кеше менә эшкә чыгып, кеше белән сөйләшеп кайта. Күңелен бушатып кайтыра может. Ул вакыты үтә аның әйдә хатын-кыз 4 стена арасында. Ул шул 4 стена арасында баланда карый, анда урамада чыгып керә кирәк, ашырга да пешерә кирәк. Өйләрне җыештырып, бөтенесен шул көне буе эшләп син, ирен кайтыңга елмаеп аны каршы алырга тиешсең. Когда сине уже охота барып, сузылып ятырга, и все, сиңа беркем дә тимәсен. Син эштән эшләп кайтасың, мәсәлән, синең хәтлек арамыйсың. Чөнки син дөнья күреп кайтасың. Син кешегә карыйсың, аралашасың, ниндидер үзеңә мнениелар аласың, теге, булмаса инде берәр җиргә барып кайтасыз, анда обед вакытында мәсәлән җыелдыгыз да берәр җир чеп кирдегез, анда тагын ни карау. Инде һәр хәлдә кеше эшкә йөргәндә үз-үзен карый башлый. Өйдә ничек тә ярый. Эшкә йөргәндә үз-үзен карый. Өйдәге хатын-кызларның послеродовой депрессия дигән нәрсәне беркемдә еще пока не отменял, андый терминны. Бала тапканнан соң якыннарның поддержкасы бик зур. Һәм шуңа күрә инде минем дә әйтәсе килә бөтенләй ирләргә, өйдә кемнәр белән яши, бала тапкан хатын-кыз, аны алар поддерживали бу, күбрәк мактасыннар иде. Кешенең юктан да күңеле була бит. Юк, менә бер генә сүз җитә кайбер чакта кешегә. Әгәр дә инде кайтып ризык тәмсез икән, мин мондай бер ашамыйм, нигә мондай нәрсәне пешердең, тузанны менә байтырып карап йөреп, монда тузан ителмәгән дип әйтсә, уже все кеше үз-үзен тәнкыйтьләргә монда уже әйберләр җыела. Шуңа күрә менә андый хатын-кызны сабырлыкка белмим. Аннан соң
ул хатыннарны әзрәк йоклатырга кирәк. Әйе. Баланы карап торып, бар Теге күрше туйдан йоклап чыга әле бераз. Ну хотя бы менә бар иптәш кызлар белән берәҗәгә барып кайтып, нитеп, менә мин кайттым, менә Хасим көне буе бала белән утырдың. Ул хатын кыз чыгып китмәскә дә может. Ләкин шул сүз, шул тәкъдим. Әйе, менә шулай итеп әйтүе ул нык үтеп керә инде. И канатлана башлый кеше, әгәр дә менә аңа әз генә булса да внимание булса. Гадел булу кайчан һәм ни өчен кирәк? Кешене алдый алабыз. Без кемне теләсәк кемне алдый алабыз. Ләкин без үз-үзебезне бер кайчан да алдый алмыйбыз. Табиб эшендә юморга урын бармы? Бар, нишләп булмаса. Бар, әлбәттә. Табибны нәрсәсез күз алдына китереп булмый? Җылы йөрәксез һәм инде акыл эш белән эшләү, акыллылык белән, баш белән уйлап эшләү. Хөрмәтле тамашачылар, акушер-гинеколог Әлфия Гарипова белән кызыклы әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әлфия, елга бер генә тапкыр булса да син роддом эшләрен калдырып, нәниләр йортына кирәк-яраклар җыю белән мәшгульсең икән. Менә бу бит бик күп көч тә, бик күп вакыт та сарыф ителә шулай бит бу эш өчен. Ничек кирип киттең син дә шушы хәйрия эшенә? Ничек вакыт җиткерәсең? Бу хәйрия эше ул миңа хобби сыман димәсәң дә, ул миңа күңелгә рәхәтлек, шундый үзенә карата җылылык китерә. Мин аларның сөенгәннәрен күреп, инде күзгә яшь тә тула инде, ансыз булмый инде. Иң беренче хәйрия эшем минем булды, мин ул вакытта мед академиядә Ижауда укыйдым. Мин ничектер шулай барганда, бер әнинең баласын теге шундай тартып өстерәп барып, ниткәнен, менә мин сине шунда бирәм, булай итәм, тыңламасын әйтүенә мин шул хәтле кыен булды. Шул вакытта мин чыннан да детдом дигән сүзгә менә уйлап нитә башладым. Әйтәм, кара, детдомда балалар бар бит инде. Алар әйтәм, бер кемгә дә кирәк түгел. Арны әйтәм, бер кем дә карамый дип. Ул вакытта инде стипендия, мин спортивный стипендия идем, спортивный стипендия алайдым инде. Бүтән теге әниләр җибәргән акчаның җыеп куйган өлешен алып, шул спортивный стипендияның бер өлешен алып, кибеткә кереп, күп иттереп конфетлар алдым. Ни өчен конфет сайлагандыр, мин аны белмим инде. И автобусга утырып киттем детдомга. Белмим, бәлки ул конфетлар ул балаларга барып та җитмәгәндер, ансын әйтә алмыйм инде, ләкин аларны күреп, нитеп, менә шунда тынычланып кайткан мин. Белгәннәремне укып инде, аннарсы инде монда Казанга күченеп кайтканнан соң инде мин менә үземә ничектер сүз әйттем дисәм, дөрес булмас инде. Үзем шундай уйга килдем, барга кирәк дип инде. Безнең әниләр, әти белән әни инде һәр ел сайын Нижекамская детдомга гөлне көз көне бәрәңгеләр, ниләр илтәләр инде, акчалата да инде, мал суйгач та бирәләр инде, илтәләр инде. Ул да минем өчен бик зур өлеш керткәндер инде. Һәм шуңа күрә мин бу эшне бик яратып эшлим. Мин бик шатмын, менә мин язган кешеләр миңа киридән җавап кайтаралар инде. Миңа булышырга теләүчеләр бик күп. Аллага шөкер, мин аны өчен бик сөенәм, что кешедә кешелеклек дигән нәрсә бар. Әзрәк менә алар әйтәм бит инде, анда күп кирәк түгел. Без күп, минем танышларым, дусларым Аллага шөкер күп. Эштәгеләр дә күп инде. Без алардан миңа күп кирәк түгел. Һәрберсе кулынан килгәнчә булса, безнең җыела. Әйе, мин бер үзем генә белән шөгыльләнсәм, мин үз кесәмнән димсә чыгарсам, мин аның хәтлек ярдәм итә алмас идем. Аларга ничек менә без бөтенебез бергә җыелып ярдәм итәбез. Юл миңа чыннан да шундый бер рәхәтлек китерә. Мин рәхәтләнеп барып кайтам алар янына. Һәм инде әйтәм бит инде, мин анда беләләр инде, эшләүчеләр дә беләләр. Без алар белән даими рәвештә аралашып торабыз инде. Һәм менә мин язам, сезгә бу нәрсә кирәк дип. Янда килә организацияларда, инде алар зур-зур ниләр белән, анда урындыклар, парталар белән. Может, мин урындык парталар хәтлек җыя алмыймдыр акчаны. Ансы да бар. Бергә булсак та, может, мин хәтлек җыя алмыймдыр. Но без барыбер менә соңгы тапкыр җыйганда безнең 27 мең акча җыелды. Мин һәр вакытта да
чекка, квитанцияларга отчетны беріп барам. Чтоб кеше уйламады, ул акчаны мин үземә алам дип. Я алган әйберләрне үземә әйтәм. Юк, әгәр дә даже мин кибеткә кер беренсе алам, икән миңа үземә беренсе кирәк булса да, мин айрым чек белән үземнекен пробивать итәм. И балаларныкын айрым, бала өлешенә тимим. Кайда ясыйсың син бу отчетны? Бу Инстаграмда барамы? Инстаграмда ясыйм, я мин үземнең WhatsApp'та инде хабитин статус дигән әйберләр бар бит инде. Статуска куеп, шунда инде бөтен өстенә бирәм. Әгәр дә менә бар шундый кешеләр, которые 10,000 күчергә может, 5,000 күчергә может, сразу инде аларга инде мин үзләренә WhatsApp'тан отчет җибәрәм. Что менә әйтелгән инде. Алар әйтәләр дә җибәрмә, без сиңа ышанабыз дип. Но минем күңелем тыныч була, если мин аларны җибәрсәм. Инстаграмда менә хәзер безне карап утыручылар бәлки ярдәм итәргә теләрләр. Шуңа күрә әйдә Инстаграмыңдагы битеңне әйтеп үтик, ничек табырга мөмкин сине? Доктор Илдаровна. dr.Илдаровна. Доктор дип целиком түгел инде. Др. Илдаровна. Яхшы, бәлки чыннан да битараф Мин шат кына булачакмын. Димәк, мәрхәмәтле кешеләр күп Аллага шөкер. юлыңда. Мин теге кешенең андый булуына сөйнәм, шатланам гына. Алла бирсә, алар күбәйсеннәр иде. Хәзерге һәрбер кешенең үз проблемасы тормышта, һәрбер кешенең нәрсәдер борчый, материальный положениесендә бәлки бөтен кешенең не позволяеттер. Әмма ләкин аңа карамастан алар тырышалар. Юл тырышларын Аллаһ Тәгалә кабул кылсын иде. Аллаһтан андый вакытны туры килсен иде. Шулай. Анда бит инде акчалата булмаса, балаларыңнан калган яхшы киемнәр белән. Әлбәттә, памперслар, кемдер мәсәлән памперслар вообще использовать итми, алар белән әйтәләр. Мин бара торган балалар йорты, анда 0 яшьтән 14 яшькә кадәр. Шуңа күрә инде кемнәр ничек бар, китерсеннәр, мин сөйнәчәкме, балалар инде подавно сөйнәчәкләр алар. Икеләтә сөйнәчәкләр. Ярый, рәхмәт. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, риза булып, менә шушы изге эшләреңне һәм сиңа ярдәм итүчеләр күбәеп торсын иде. Сезне табибларны ак чәчәкләр белән ассоциацияләр шулай бит. Минем яраткан спектакльләрнең, киноларның берсе ак чәчәкләр. Ой, рәхмәт, күңелемә май булып ятты менә бу фраза. Мен шундый көткәнем, кайчан күрсәтәләр икәнен, шул хәтле менә натнымда хани карадым, менә кирип китеп сүзсез карадым мин аны. Рәхмәт. Бу турыда тагы аерым сөйләшербез эфирдан тышта. Үзегезгә эштә еш чәчәкләр бүләк итәләрме? Һәм менә шушы бүләк ителгән чәчәкләрдән иң яратканы, иң истә калганы нинди? Чәчәкләрне еш бүләк итәләр ансы, Аллага шөкер. Безгә миңа мәсәлән үземә рәхмәт сүзен итә. Кемдер уйлыйдыр, менә аларга инде теге яшерен батыр түгел, аларга акча гына кирәк дип әйтүчеләр дә бар. Акчасыз алар бернәрсә эшләр итмиләр. Менә мин үземне әйтеп алып әйтә алам, миңа рәхмәт дип, менә күземә карап рәхмәт дип әйтсә, миңа аннан да зур менә бүләк юк. Алар кочаклый, менә кайбер чакта тапкач инде ел-ел кочаклыйлар син инде. Менә шул вакытта үземнең дә күңелем тула. Менә ул минем өчен бик зур рәхмәт сүзе, бик зур минем өчен инде. Һәм менә чәчәкләр бүләк иткән дигәннән, алар выписка вакытында сине мәсәлән күрәләр икән. Эльфилдаровна, килегез әле безнең белән карточка төшегез әле, менә бу минем врач дип әйтүчеләр дә бар инде. Бу гомумән безнең роддомда бит кемнәр бөтенесе танып шайтып чакырып фотога төшәләр инде. Һәм иң миңа истә калган чәчәкләрнең берсе, мин дежурство вакытында идем, ул партнерский рода иде, ире белән бергә тапканнар иде. Шуның ире килеп, шакыртып, менә мондай олы корзина белән розалар бүләк итте миңа. Роза и мягкие игрушки бүләк итте. Аю шундый, ул аю минем залда тора инде. Менә аның количествосыннан түгел, менә из-за того, что корзинада зур, ул минем истә калмады. Менә аның ничек итеп бүләк итүе. Ничек менә ул, менә хәзерге көндә хәтерлим, ничек ул хатыны белән бала тапканын. Ничек ул аны поддерживать итте кирәкле вакытта. Һәм аның менә баласын кулына алгач, күзләренә күз яше тулганы. Менә шул хәтле ул пар минем истә калды. Инде алай итеп мине зурлап бүләк иткән өчен инде ул инде минем өчен зур сөенеч. Бала таптыру ул минем эшем. Мин аның өчен бер нәрсә дә өмет итмим. Безнең зарплата түләнеп бара, Аллага шөкер, миңа ул җитә, Аллага шөкер. Инде менә алай итеп безне рәхмәтләүләренә, аларны үзләренә рәхмәт булып кайтсыннар инде. Меңләтә кайтсыннар. Кемдер менә кайбер чакта бер кыз булды инде, ул инде бер үзе генә тапты, туганнары, якыннары юк иде, детдом баласы иде ул. Ул миңа бер менә хризантема алып килгән инде. Берничә хризантемасы, ну пусть өзелсен. Ну шул өчен күңелнән бүләк итте. Ул әйтәм, ул кызга 18 яшь иде инде, ул шул хәтле менә кочаклап нитеп, менә аннан да ни юк, рәхәте юк.
Ул чәчәкләр кемдер әйтер, ул бит чәчәк шиңә, шиңсен. Ихластан белә. Шиңсен, әйе, ул бит ихластан белә ителгән. Үзегез таптырган балалар инде үсеп җитеп яныгызга килгәннәр Киләләр, әйе, киләләр, исәнләшәләр, әнкәләр белән исәнләшәләр инде. Бер көнне парктан барганда тоже бер минем зрительный память дигән бер көчле. Мин кешене күрәм, мин могу узак уйларга, миннән кая күрдем икән дип, менә исемә төшә соңны. Без бер-беребезгә карап барабыз Урийский паркында, мин исәнләштем. Теге күзем белән исәнләштем, ул инде Әлфиелдарны дип, сез мине таныдыгыз, мин сезгә эндәшергә куркып торам, танымассыз дип миңа килде инде. Мәйтәм, әлбәттә таныдым инде, баласы йөгереп йөри, яшь тәҗрибә инде безгә дә инде. Мин дә әлбәттә сөенәм, менә шулай торып танып килгәннәрне инде. Сез бит шушы якты дөньяларга, яңа кешегә аваз салырга ярдәм итәсез. Сезне ничек итеп онытасың дигән фийлдарымны. Шуңа күрә сезне онытмасыннар, сезгә рәхмәтле булсыннар. Бәби табырга килүче кызлар сезне ишетсеннәр, тыңласыннар. Барыбыз да сау сәламәт булыйк, ишәйик, бәбиләр алып кайтыйк. Алла бирсә, демография үссен безнең илдә. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын беребезне. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырыгызга. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә саулык, сәламәтлек теләп, балаларыгызның игелекләрен күрергә насыйп итсен дигән теләктә сау булашабыз.